Hayırlı kеш исәнмесез. Яңа каналында безнең республика, безнең гамәл тапшыруы. Август көз якынлашкан, көзге уңыш өлгергән чор. Быел җәй яшелчә бәяләре бернинди кысаларга сыймаслык булып кыйммәтләнде. Моңарчы бер кайчан да кишер бәясе йөзем бәясенә җиткәне юк иде әле. Бәяләрне тутырыклау өчен дәүләт тарафыннан төрле чаралар күрелә башлады. Бүгенге программабызда без азык-төлек базарындагы вазгыять, сәүдә нокталарын үз товарларыбыз белән тәэмин итү мәсьәләләре турында сөйләшәчәкбез. Тапшыруыбызның экспертлары Тахир Галимҗан улы Хадиев, Татарстан дәүләт сайтының экология, табигатьне саклау, агросәнәгать һәм азык-төлек сәясәте комитеты рәисе урынбасары, Татарстан дәүләт сайты депутаты. Илдус Харис улы Габдрахманов, Татарстан авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министры урынбасары. Камер Минзахит улы Байтимиров, Татарстанда фермерлар һәм крестьян хуҗалыклары берләшмәсе рәисе. Анатолий Петрович Иванов, Мамадыш районы башлыгы. Минталип Исмәгыйль улы Миңнеханов, крестьян фермер хуҗалыгы җитәкчесе, Россиянең атказанган фермеры. Әйткәнемчә, яшелчәләргә бәяләр быелгы җәйнең иң еш кузгатылган һәм иң күп сөйләнелгән темаларның берсе булды. Безнең каналның яңалыклар хезмәте даими рәвештә сату нокталарына чыгып, бәрәңге, суган, чөгендер хакларының ничек үзгәрүен күзәтте. Программабыз башында шул турыда репортаж карарга тәкъдим итәм. Июнь уртасы кишер белән кызыл чөгендер бәясе 3 тапкыр арткан. Алабыз без, әз-әзләп кенә алабыз. Бик сизелмәсен өчен. Сизелмәсен өчен. 1-2 штук, бәрәңгене дә санап кына алабыз. Узган елгы кишерне базарда 120-130 сумга алып булса, чөгендерне чыра яндырып эзләсәң дә табам диме. Волгоградтан китерелгән яңасы 150 сум, икатны элек 35-кә саткан булганнар. Мондый хәлне сатучылар да хәтерләми. 50-55-60 сум бирә. Хәзер уже 100 сум, 120 сум. Менә шәһәрдәге зур кибет челтәрләренең берсе. Кишер белән чөгендер сатуда юк, бәясе генә калган. Ничә сум тора бәрәңгегез? Монысы июль бәяләре. Базарда кишер белән чөгендер 100 сумга сатыла. Бәрәңгене дә кибеттә шул бәягә саталар диләр. Базарда бәясе төшүгә шатланган сатып алучылар. Ул чөгендерләр, кишерләр ганәмәттә кыйбат кибеттә. Менә базарга чыккач әле әзрәк булса күңел күтәрелде. 10 сумга булса кимрәк. Чуваши продают 80-100 рублей за килограмм. То Краснодар 45-50 рублей. Күрше чуашларда да кырылык, бәрәңге аз, шуңа кыйммәт диләр. Быел Краснодарныкын 45-50 сумга табырга була. Я считаю, что это дорого. Особенно для многодетных семей, ну как бы это накладно. Конечно, чтобы баран, но это да, тяжело. Конечно. Бәяләр яшелчәгә генә түгел, җиләкләргә дә күтәрелгән. Узган ел аларның килограммын уртача 200 сумга алып булса, быел 300-гә саталар. Монысы август башы. Базарда бәяләр төшә башлаган чор. Бәрәңге 60 сум тора, 40 сум. Кишерләр Морковь удивляет. Кишернең бәясе артуга җәпләндерә. Җиләк җимеш кыйммәт югыйсә чия, кура җиләге бөтенесе үзебездә үсә бит. Август уртасында бәяләр сизелерлек төште. Кишерне 40, бәрәңгене 20-25 сумга, суганны 15, чөгендерне 30 сумга саталар. Казанның 6 урынында ярминкәләрнең эшли башлавы азык-төлек хакы очсызлануына китергән. Менә бу репортажны карагач, кишер, чөгендер бәяләренең кинәт артуга китергән сәбәпләрне безнең экспертлардан белешәсебез килә. Тахир Галимҗанович, кишер бәясе әфлисуннан да кыйммәтләнде быел. Бу чыннан да барыбызны да гаҗәпләндерде. Менә узган елгы белән чагыштырганда, быел нинди аерма? Сәбәбе нәрсәдә? Чыннан да бәяләр күтәрелде. Алар безнең өчен берникадәр ят бәяләр. Һәм әлбәттә көн сайын кирәкле була торган ризыкларны менә шулай пешергәндә, кулланганда без кишерне, чөгендерне, кәбестәне, бәрәңгене һәр вакытта кулланабыз. Һәм әйтергә кирәк, булар байларның ризыгы дип әйтмәсем мин, көндәлек бөтен халыкның куллана торган ризыгы. Әгәр дә берникадәр менә без инде бу ризыкларга үзебезнең үстерә торган продукцияларга булай карасак, менә мин әйтәрем, ничек итеп аның юлын карасак. Аның юлы узын бит. Без менә бүгенге көнне килеп чыккан тискәре шушындый факторларның бергә оешканлыгының нәтиҗәсе дип әйтәрем. Менә карагыз, узган елдан башлыйбыз. 2020 елдан. 2020 елның безнең инде июль аеннан кырлык китте. Июль, август, сентябрь. Безнең инде турап киткән салам да шеремәде, шулай ук чыкты. Һәм ул бит бер көндә генә үсми, мондагы була торган продукциялар. Аларга әлбәттә күпмедер дәрәҗәдә басу әйләнештә калганнары да кирәк. Менә иң беренче мин шушы әйтерем пандемияга һәм шундый шартларда эшләргә туры килде. Һәм кырылык узган ел башланды, бу ел башланмады. Менә моннан бер ылы сәбәпләрнең берсе. Икенчесе,
Безнең менә бу базар мөнәсәбәтләре товарларга булган ихтыяҗны аны менә шушылай кили ала дигән шушындый теория белән яшибез. Ул аны бүгенге көнне без күрәбез, ул аны килә бетерә алмый. Чөнки менә шушы кишергә генә килгән чиракта да, кишергә бит менә соңгы 2019-2020 елларда аның җитештерү менә бәясенә караганда да аны 300 бәягә сатырга туры килде. Барбыр киләү процесслары бына безнең юк. Шуның аркасындагы кеше әгәр дә шушыны зыянга шушылай итеп уланы утырта чәчә икән, уланы эшләмәячәк бит. Менә монысы аның берсе. Менә бу мәсьәләгә безгә игътибарлы булырга кирәк. Икенчесе, кишер ул үзенчәлекле культура. Бары тик менә шушындый яшелчә саклагычларының температура режимы 0,5 плюс я минус булган чиракта гына менә шушында килеп җитә. Һәм инде әгәр дә без карасак, быелгысы елны безнең бит берникадәр сузылып та килде. Пасха дип иттек инде, Пасханы без иттек, Анатолий Петрович каядыр сон иттек. Менә шулай ансы да сузылып килде аның. Һәм без инде менә бу якка килеп кирдек, кырлык ягына да. Шуның өчен бу мәсьәләләргә аны комплекслы карарга кирәк. Һәм әйтергә кирәк, бу культуралар буенча безгә инде әлбәттә менә шу саклагычлар мәсьәләсе һәм кеше менә утырткан чиракта безнең фермерлар, хуҗалыклар утырткан чәчкән утырткан чакта ышанычлы сатып алучының булырга тиеш. Менә бу мәсьәләләргә дә игътибарны бирергә кирәк. Һәм әлбәттә инде макро-микро безнең инде әйтәбез менә шушындый өлешләре бар икътисадның. Бигрәк тә менә кадәр үзебезнең акча бәясендә долларга караганда күпмедер төшү, ансы да булды. Менә күп тискәре факторларның бергә ешүе безнең һәрберебезне бүгенге көнне уйларга мәҗбүр итә. Һәм безнең илебезнең президенты Владимир Владимирович Путин бу мәсьәләгә игътибарны бирде. Һәм безнең үзебезнең дә хөкүмәт даирәләрендә комиссия төзелде. Шушы комиссия белән без инде бүгенге көнне халыкка бу мәсьәләләрне уңай хәл итү өчен менә хәзер инде әле әйтеп киттеләр бит, базарда бүгенге көнне сата торган продукцияларның бәяләре күпмедер дәрәҗәдә төште. Әлбәттә бу комплексный әйтергә кирәк проблема, һәм аңа килергә кирәк менә шулай итеп бөтен ягыннан да уйлап, анализ ясаганнан соң, чөнки булар безнең шулай килеп чыкты, алтын чыккан җирендә кадерле ди. Бу әйберләр бездә үсә торган әйберләр, biz аны үзебезнең генә тәэмин итә түгел, сата торган республика. Бәяләр арткач, аларны тотырыклау максатыннан төрле чаралар күрелә башлады. Илнең һәр төбәгендә яшәеш өчен мөһим булган азык-төлек хакын контрольдә тоту буенча эшче төркем оешты. Атна сайын видео элемтә аша федераль үзәк белән киңәшмәләр узды. Татарстанда ул эшче төркемне Марат Гутов улы Әхмәтов җитәкли. Бәяләрне тотырыклау буенча башланган эш турында ул безгә биргән махсус интервьюда сөйләде. Экранга күз салыйк. Әлбәттә, менә бу мәсьәләгә битараф түгел. Комиссия утырышында бу без ул проблемаларның сәбәпләрен дә тикшердек. Һәм нинди чаралар инде күреләсенә дә мәгълүматны тыңладык. Авыл хуҗалыгы министрлыгы, икътисад һәм сәнәгать, сәүдә министрлыгының мәгълүматларын тыңладык. Дөрес, республикада бу мәсьәлә буенча инде чаралар күрелә башлады. Һәм менә бу урыннарда безнең элеккеге традициябызны иртәрәк башлап җибәреп быел инде безнең сәүдә һәм ярминкә үткәрә торган махсус мәйданчыклар бар бит инде. Менә Казан шәһәрендә 10 урында, Чаллыда, Түбән Кама һәм менә шундый эррәк шәһәрләрдә безнең инде алдан ук менә бәяләрне сөйләшеп җитештерүчеләр белән, алар әлбәттә бүгенге кибеттәге бәяләр белән чагыштырганда икешәр мәртәбә ачсызрак шушы хисапка халыкны тәэмин итү башланды безнең. Үз чиратында ул инде безнең сәүдә шелтәрендәге бәяләргә берникадәр йогынты ясадык. Кайда 7, кайда 12-15%-ка аларда да бәяләр инде һәр төшү ягына юнәлеш алды. Елның да менә булай коры килешен исәпкә алып, безгә яшелчә һәм бәрәңге буенча да безгә үзебезнең тулайым җыемнарның мөмкинлеген һәм аларны алдагы елларда әгәр дә менә мондый кебек елда килә торган булса, тотырык итү өчен бу юнәлешне инвестиция ресурслар белән ныгытып, ничек итеп үстерергә, менә шундый туры бер чаралар комплексы барлыкка килергә тиеш. Кинәт күтәрелгән бәяләрен төшерү максатыннан күрелгән чараларның берсе әлбәттә инде ярминкәләр. Алар бөтен ил буйлап иртәрәк башланды һәм президент Владимир Путин аларның санын мөмкин кадәр арттырырга кушкан иде. Илдус Харисович, безнең республикада бу ярминкәләр ничек оештырылган? Без инде күрдек, чыннан да анда шөгендер бәяләре мөмкин кадәр очсызрак куелган, моңа ничек ирешелде? Менә инде карасак, традиция буенча республиканың безнең җитештерүчеләре
Үзебезнең продукция белән июль ахыры, август башында гына чыгалар иде. Менә быел инде шулай килеп чыкты. Чит төбәкләрдән керә торган кыйбатланды товарлар һәм без үзебезнең фермерларыбызга җитештерүчеләргә мөрәҗәгать итеп, Казанда, менә Маргош әйтеп киткәнчә, Казанда һәм зур безнең шәһәрләребездә ярминкәләр оештырыла һәм шул сәбәпле менә бүгенге көндә көннән-көн бәяләр төшә бара һәм бүген ул инде менә әйтеп киткәнчә бәрәңгенең бәясе 20 сумнан аскы ягына төште. Тулайм алганда менә бәрәңгене алсак та, бәрәңгене biz республика буенча 52 мең гектарда җитештерәбез. Шуның 4 мең гектарга якыны безнең күмәк хуҗалыкларда, фермер хуҗалыкларында һәм алар бөтенесе дә сугарылу җирләрдә. Быелгы һава шартлары аңар дым җитмәү белән сәбәпле кимерәк түгел, берникадәр температура югары булу сәбәпле уңыш кимерәк. Шулай булса да республиканы тәэмин итәрлек күләмдә сугарылу булу сәбәпле безне тәэмин итәрлек күләмдә җитештерәбез. Безнең элек бар инде Татпаладович пром дигән хуҗалык бар иде. Зиятин Шагиртинск билар аны җитәкләде. Bizim менә шушындый системаларның берникадәр кимүе, хәметрә кирәк бәрәңгенең 4 мең гектарда калуы ул безгә куркыныч менә шушындый факторларга этәргеч булмасмы? Әгәр дә менә 4 мең гектарда шуның бер хуҗалыгына чыкса да, безнең бит инде шактый гына күләмдә әйбер булмаячак. Һәм шул ук вакытны бәлки безгә менә шушы мәсьәләләрне һәр бер районга үзенә менә элек бит инде хуҗалык саенда анан бар яшелчә бакчасы, калганнары бар. Шул ук вакытны җирле үзидарә җитәкчеләре дә үзләренең районнары турында чыгып сата торган продукцияләрнең күләмен дә арттыру буенча җирләребез җитәрлек, сугарылу җирләре дә бар, күлләребез дә бар. Бәлки менә бу мәсьәләгә дә игътибар бирә кирәк. Дөрес әйтәсез. Ул бер генә хуҗалык яки берничә генә хуҗалык булып берсеннән хәле урайса, башкаларга бәрәңгеләр барлык продукциягә да бит тискәре юл инде торган. Министрлык ягыннан инде мин берникадәр алдарак әйтәмдер. Менә бу юнәлештә эшли торган хуҗалыкларга безнең аерым мөнәсәбәт, аерым караш. Беренчесе, бөтен сугарыла торган техниканы әйтсәк, 30% гына хуҗалык түләп үзенең сугарылык программасына кертеп эшли ала. Аны сибә торган техникаларның бәясен шулай 30% гына түләп су сиптергечләр алалар. Монсы менә беренче юнәлеш. Икенчесе, кемнәр үзенең әле бит җитештерү бер мәсьәлә, безнең менә быел килеп чыккан мәсьәлә ул күләм җитмәүдән түгел, Тагир Рамзанович әйтеп киткәнчә, аны җәйге чорда саклап булмавы. Менә шуңа күрә безнең программа эшли торган капиталь ремонт, менә бу саклагычларны капиталь ремонт программасы эшли һәм хуҗалык чыгымының 30%-ын без бюджеттан бирәбез. Менә шушы программа, менә безнең эшли торган 6 ел эчендә программада 135 шундый саклагыч софка басты һәм ул берникадәр безнең җитештергән көзге периодта чорда гына сатып бетергә түгел, саклап инде кирәк вакытта киштәләргә чыгарлык шундый мөмкинлек бирә. Мин дәүләт программалары турында соңрак тагын сораячакмын. Хәзер бәяләр турында сүз. Әйтик, менә бу ярминкәләрдәге бәяләр кибетләрдәге бәяләргә тәэсир иттеме? Азык-төлек министрлыгы моны контрольдә тотамы? Шуннан да бит инде без битараф түгел. Инде аның төп безгә халыкның тискәре мөнәсәбәте дип әйтә инде. Шушы җитештерүчегә, хуҗалыкка, колхозга төшеп кала, или авыл хуҗалыгы предприятиеләренә. Шуннан да без Сәүдә министрлыгы белән, экономика министрлыгы белән һәм авыл хуҗалыгы министрлыгы бергәләп аны бәяләрне төшерү буенча излекле эш алып барырга тырыштык. Менә карап китсәк тә бит әле безнең июнь айында безнең репортажда бер бәя иде. Бүген секундда инде берникадәр бәя төште һәм көннән-көн төшә бара. Менә ярминкәләрнең безнең оештыру инде Сәүдәдә, зур Сәүдә федераль структураларга без ничектер тәэсир итә алмыйбыз. Фермерлар безнең чыгып шушы шәһәрләрдә, ярминкәләрдә сату һичшиксез ул безгә бәяләрне стабильләштерергә, аны төшерергә мөмкинлек бирде. Зур сәүдә челтәрләренең хуҗалары белән сөйләшүләр алып барылганы булмадымы? Кызганычка каршы, менә сәүдә законы кабул, сәүдәне оештыру буенча федераль закон кабул ителде. Ул менә монда эшли торган безнең инде крестьяннардан анда мин Талим абзый. Ул аларга менә бүгенге көнне шушында кирү өчен безгә керергә бик авыр. Әгәр дә менә инде безнең көнбатыш илләрендә шулай дип әйтәбез, фермер килә икән, анда сатыла торган бәянең менә сатылды ул 30 сумнан. Шуннан 15 сумы аныкы. Менә инде шушы сәүдә оешмасыныкы 20%. Инде эшкәртүнеке 30%. Безнең бу очракта килеп чыга, менә бу сәүдә оешмалары шул бәяләрне күтәреп куялар. Алар бер нәрсә белән дә нигезләнмәгән. Шуның өчен безгә менә үзебезгә менә бик күп керә башлалар, төрле менә читтән керә торган зур кибетләр. Әлбәттә уңай,
Шу уңайның икенче ягы да бар. Алар безгә, менә шу чиракта бер яктан үзләренең челтәрләр аша күп җирләргә җибәрә дә алар, һәм таләпләре бик зур. Бәяне төшереп, безнең менә шулай итеп хуҗалыкларга керергә күпмедер дәрәҗәдә авырлык китерәләр. Әлбәттә, бәядә иң беренче менә җитештергән кешенең 50%-тан ким булырга тиеш түгел төләү мәсьәләсе. Анда әйткәнемчә 30 сум тора икән шушыда бар. Әгәр дә 300 сум тора икән, 150 сумы аның шушында крестьянга җитештергән кешегә кайтырга тиеш. Ә безнең бүгенге көнне аларга бәлки 15 эләгергә мөмкин, ә калганы безнең инде зур кибетләр үзләрен тоталар. Йылдыз Харис бик дөрес итеп әйтте, менә шулай итеп уза торган ярминкәләр әлбәттә аларны уйланырга да һәм үзләренең бәяләрен төшерергә тәкъдим итәләр. Бу бик зур көчле инструмент. Моңа президентыбыз һәр вакытта игътибар бирә һәм шуның аркасында без үзебезнең халкыбызны сыйфатлы, үзебез җитештергән һәм бәясе аларның күңеленә ятышлы бәяләр белән сата алабыз. Менә сүзегезне күпләп әйтәсем килә. Менә монда җитештерүче, менә 20 яки 30 километрдан безнең сәүдә ноктасы федераль. Менә монда сата торган менә безнең хөрмәтле фермерларыбыз 15 сумнан бирә. Әтегендә кибет киштәсенә кирип карасаң, ул 45-50 сумга җиткән. Ул бит җитештерүче гаепле түгел. Менә бу сәүдә законының мөстәкыйль алар яклы, камил булмаган. Аннан соң тагын бер генә мисал. Менә шуны әйтәм. Күптән түгел менә безнең нидән Астерганнан бәрәңге кайта. Астерганнан бәрәңге сатучы кешеләр, алар 15 сумнан саттылар бәрәңгене. Монда 70 кибетләрдә 70-75. Менә коясың менә шуның хәтле аерма. Юлга күпмесендер китсен, инде 5-10 сум китсен. Аның хәтле аерма кибеткә кергән бәрәңгене сиңа сатасың. Димәк, бу безнең законнарга үзгәреш кертүне таләп итә. Әлбәттә таләп итә. Йылдыз Харис белән 100% килешәм. Яшәеш өчен мөһим булган азык-төлек бәяләрен тотрыклау буенча илдә зур кампания бара. Без менә әйтеп иттек инде, зур сәүдә үзәкләрен күзәкләренә күзәтү ясау, аларның хуҗалары белән сөйләшүләр алып бару. Әлбәттә, монда законнар кирәк, законнарга үзгәрешләр. Бәяләрнең төшүенә көзге уңыш өлгерүдә тәэсир итте. Үзебездә үскән кишер, чөгендер, ул әлбәттә сату нокталарына инде очсызрак бәядән, арзанрак бәядән барып җитер иде. Монда төп сорау менә, без республиканы туйдырырлык дәрәҗәдә яшелчә үстерәбезме? Йылдыз Харисович. Бәрәңге буенча әйтеп киттем. Безнең күмәк хуҗалык һәм шәхси хуҗалыкларда 52 мең гектар бәрәңге мәйданнары. Шуның 4 мең гектарга якыны безнең күмәк хуҗалыкларда, әйткәнемчә, сугарылу җирләрдә урнаштырылган һәм һава шартлары корылык булу, аларга ниндидер тискәре зур йогынты ясамый. Менә безнең тарихыбызга әйләнеп кайтсак, 2010 елда республикада корылык булганда без чит төбәкләрдә һәм Белоруссиядән бәрәңге кайтардык. Ул вакытта бөтен республикага біз 30 мең тонна тирәсе бәрәңге кайтардык һәм аны сатып та бетерә алмадык. Бу безнең саклагычларда калды. Быел безнең менә 4 мең гектар булса, безнең бүгенге бәрәңгеләрнең халаты әйбәт. Без ким дигәндә 100 мең гектардан артык, 100 мең тоннадан артык безнең бәрәңгебез инде идарә итеп була торган бәрәңге дип әйтте. Инде безнең күмәк хуҗалыкларда безнең теләкләр белән чыгарып, үсезрәк бәягә чыгарлык мөмкинлеге бар. Яшелчәгә килгәндә берникадәр хәл катлауларак безнең барлыгы 8 мең ярым гектар бәрәңге яшелчә һәм шуның 2200 гектары безнең фермер хуҗалыкларында һәм күмәк хуҗалыкларында. Biz şunda bitinde hazır bugün kitte borçvoy nabor degen, bizim borç naboru diye aytganda, onun boyunca respublikanın kirek kadar ko'lami 330 ming tonna bizga kerak. Hem bu şekilde biz şunun yortsa tiresini yetiştiremiz. Bunda bir tane ikinci şey var. Ben sözünüzde böyle aytam. Bana kadar onun kerakli olmadı çünkü bizden yılı yaktan o vakitinde 300'lü beye bilen bir koytadır ya. Hazır biz bana söz alıp barabız, bizge soklagıçlar gerek deyip, bine deyip bitti rekonstruksiyalar biz, kapital remontlar yasadık deyip, onun ikinci şey var. Bugün sekinde soklangan, iyul ayında soklangan kişilerini alırga tilevşi bana kadar bulmadı. Onun bir ülüşü. İkincisi, onun sentyabr ayından alıp, iyul ayına kadar soklagıçta soklagan soyun, onun bir beyesi orta bara. Şuna göre konkurent bulalım. Bu mesele boyunca sorular var. Hem biz onu olga taba öğrenip, şunun yetiştirişige de ziyan bulmasın, sevde noktalarında da üstüzrak beye çağırı boyunca şunu iş alıp barabız. Мен менә саклagıчлар турында да сорамакчıyım. Шәһәрләрдән аермалы буларак, районда безнең хәлләр ничек бүгенге көндә? Анатолий Петрович, Мамадыш районында мәктәпләр, балалар бакчалары, бюджет учреждениялары, алар үзләре яшелчә белән тәэмин итә дип беләм. Бу елгы корылык ничек тәэсир итте? Шуннан да безнең инде матур традиция кирип китте. Безнең һәр мәктәп 5 гектардан 10 гектарга хәтле җир бар.
Инде без аны 10 ел элек һәр мәктәпкә менә бу шитил су сиптергеч агрегатлары белән тәэмин иткән идек. Аларда бик зур роль уйный бүгенге көндә. Шуңа күрә беренчедән мәктәпләр шундай нитраты булмаган экологик чистаяктан продукция җитештерәләр. Икенчедән алар инде менә шу үзләре продукция җитештергән аркасында менә безнең бер баладан бүгенге көндә 15 сум гына җыела мәктәптә ашау өчен. Ашау өчен бер балага. Инде районнарда бүген 35, 40, 50-гә хәтләмәндә инде. Без иң кеме 15 сум табыз бүгенге көндә дә. Менә шу үзебез җитештергән аркасында дип әйтәм инде. И самое главное дип әйтәм инде, бу бит инде безнең балаларны тәрбияләү дип әйтер идем. Менә алар шунда эшләп үсә. Без бит инде әйтәбез, безнең бар бит шул вакытта бераз балалар эшләсә, каядыр инде шикаят яза башлар, безнең балалар эшләтә, бу дөрес түгел. Әтиәниләр бер вакытта да эшләргә тиеш түгел. Балалар эшләп үсәргә тиеш. Менә безнең ел дәверендә мәктәпләр 30 миллионга якын табыш китерәләр. Менә шу яшелчә үстереп. Шуңа күрә бу ел менә яшелчәләр артты дип әйтәбез, безнең район моны сизмәде. Безнең бәрәңгедә артмады, Шөгендер кишердә дә артмады дип әйтергә була, бераз гына арттылар. Чөнки ул бездә күп ул бездә. Бүгенге көндә фермерларда бүген үстерәбез, менә бер фермер 300 гектар җире бар. Аннан соң инде политехник күлиятә үстерә. Аннан соң инде бюджет безнең федераль бюджет менә безнең бар Дегетле дигән авылда шундай оешмалар күп итеп үстерәләр. Инде шәхси хуҗалыкларда, инде аларны саклый торган урыннарда бар. Менә без бүген әйтәбез, нишләп бәяләр арта дип. Бәяләр ул бүген бит үстерү проблема түгел дип әйтер идем мин. Бүген күп итеп үстергә була. Моны тиз үзгәртергә дә була. Но безнең иң дә менә бу төп мәсьәлә бүген аларны сакларга кирәк бит. Безнең апрель-май айына саклый алмыйбыз бит. Шуңа күрә дефицит булгач бәяләр арта. Менә әйтелде бит. Алар бит чыннан да 20 сум белән кайталар, 30 сум белән да иң күп. Бездә 2 тапкыр мәртәбә арттыралар. Монда инде без бүген көндә берничек тә буларга әйтә алмыйбыз. Но барып уйларга кирәк Алла таба. Ничек менә бу бәяләрен тоже лайсикергә тиеш түгел. Дөрес түгел. Инде менә бәяләрне стабиль тоту өчен, моның өчен бер мин уйлыйм, бер 5-6 районда безнең инде бу хөкүмәт тә менә булышып, төрле узун кредитлар биреп, субсидиялар биреп, саклый торган урыннар булдырырга кирәк. Ул безнең бар иде бит. Менә карагыз, Ворошиловский совхозы Чаллыда, ул шундый зур совхоз, анда нинди генә техника, яңа технологиялар белән аларны саклый белергә өйрәнергә кирәк безгә. Шул вакытта без үзебезне генә тәэмин итмибез, үзебезнең республика халкына. Без хәнә күпләп башка җиргә дә сата алыр идек. Шуңа күрә бит шул кооператив аша бүген эшләргә кирәк, орлыклар өләшеп, бүген көндә шәхси хуҗалыкларга инде аларга менә бирдек. Сиңа допустим 10 килограмм орлык. Син шуның хәтле безгә бирәсең, анда тапшырасың бәрәгә нәрсә, менә буларны бераз гына итеп җибәрергә кирәк. Җанландырып җибәрергә кирәк. Шуңа күрә стоп кенә бер генә әйтәсем килә. Без быел менә бюджетта каралган иде безнең 10 миллион сум акча шәхси хуҗалыкларга яшелчә семеналарын, орлыкларын биреп үстерү, хуҗалык үзе үстерсен дип. Менә бу өлеш эшләнде, сез әйткәнчә, кооперативлар аркылы аларны җыеп сәүдә нукталарына чыгарсак, ул зур адым булачак. Беренче адымны ясадык, безгә хәр ясарга кирәк икенче адымны. Аны бит ассоциациялар төзеп, шуларны шәхси хуҗалыкларга икенче ягы бар бит аның. Без монда әгәр дә шушы саклау урыннары булдырсак, икенчедән авыл җирлекләрендә, авыл җирләрендә, авылларда күпме эш урыннары булдырыр идек. Яшелчә, җимеш эшкәртә саклый торган җирләр булса, монда инде карлыганда үстерә башларлар иде. Ура җиләгендә, Крыжовникында, Чиясендә, башкасында, Шөгендерендә, Кишерендә күпме эш урыннары сразу барлыкка килде авылларда. Бүген бит без тоже бу зур проблема. Шуңа күрә менә бу саклау урыннары булдыру безнең менә бу безнең сөйләшкән нәрсә төп мәсьәлә булып калыр дип әйтәс килә минем. Анатолий Петрович, сез менә сүзегезгә куәтле итеп әйтәм, безнең бит инде бакчалар бүгенге көнне ярсыгына эшли. Чөнки була торган бәрәңгене без җыя алмадык. Халыкта була торган, шуның өчен кимәде. Ул безнең бит аның майданы күп иде. 100 мең гектар. Ул 2 мәртәбә кимәде. Шуның өчен менә безнең инде базар мөнәсәбәтләре килә бетерә алмый. Менә сез бик акыллы итеп сөйләшкәндә әйткәнегез, бәрәңгене эшкәртә торган, шушындай безнең оешмалар кирәк. Әлбәттә, аннан соң менә җиләк җимешләрдән, менә безнең инде белгечләр шутлап карадылар. Сутыйда, әгәр дә кура җиләге үстерәсен икән, 150 мең сум акча эшләргә була.
Безнең күпме шушындай җирләребез бар. Шуның өчен безгә менә депутатларга да, берлегелектә авыл хуҗалыгы министрлыгы белән дә Камяр Межа җитеш безнең инде крестьяннарның кем әйтмешли президенты бергәләп уйлаган чиракта безнең инде булай да без аны уйлап йөридек. Менә бу безнең өчен зур этәргеч дип саныйм мин. Монда гомумән программа кабул итәргә кирәк. Менә бу яшелчә, җимеш нәрсәләрне үстерү буенча. Менә нәрсә тарихка кайтыйк әле. Безнең ножки буш ашаттылар бит инде. Шулай бит инде. Бөтен илне шуның белән. Әйе. Шуңа хәзер без 100% үзебезне үзебез тәэмин итәбез. Кошчылык ите белән. Шулай бит инде. Шуңа күрә анда бит инде программа ителгән, анда субсидиялар бирелде. Анда бирелде, значит, кредитлар мөмкинлек бирелде. Монда да менә хәзер хөкүмәт тарафыннан бер программа безгә кабул итәргә кирәк. Яшелчә үстерүче, яшелчәчелек белән шөгыльләнүче кооперативлар безнең күпме? Менә кешесе Татарстанда 300 кооператив. Эшлиләр әзрәк 150 кооператив эшли. Шуңа күрә ул кооперативларның эшләве шул ук яшелчә үстерергә, шул ук шәхси авыл хуҗалыкларына, фермерларны организовать итеп ебәргә шул эшкә. И аннан соң инде без сөйлибез, вот бәрәңгесе дә булыр, яшелчәсе дә булыр. Но кая без ул продукцияны сатабыз? Шул проблема бар демәк. Шул проблема бар. Илгәрерәк Татпотребсоюзның ниләре, сәүдә йортлары Казанда гына 65 иде. Шулаймы, Тагир Галимҗанович? Күп ялары. Аннан соң бит монда утырадыр, үзәктә утырадыр. Аннан соң без әйтәбез дә торговый сетьләр. Но торговый сетьләр бездән продукцияны алырлар иде, бәлки алырлар иде. Но Анатолий Петрович әйтте инде, кая без аны саклап табыз? Кая суыткыч холодильниклар? Юк. Шунара күрә дефицит ул шуннан килә. Аннан соң и Тагир Галимҗанович та, Илдус Харич та согласиться итәрләр минем белән. 86% овощной продукция үстерелә иде. Кая? Шәхси авыл хуҗалыкларында да, фермер хуҗалыкларында да. Шулаймы? Шулай. Илгәре әле. Әнә нигә соң җитмәй башлады бездә яшелчә? Чөнки үстерүче аз. Үстерүче аз. Алар китәләр бөтенесе районга, Казанга, Чаллыга. Шуңа күрә вот монда программа, отдельный программа ясап, мин килешәм әйткән сүзләре белән. Отдельный программа ясап, но кеше турында онытмаска кирәк. Бездә халык Татарстанда бик эшче кешеләр. Шуңа күрә шул ук мелиорацияны, шул ук семенаны, шул ук җирне бирергә кирәк. И отдельная программа. Теге без вакыт килеп җиткәч, без сөйлибез. Шулай эшләргә кирәк иде, булай эшләргә кирәк. Вот әле кизен эшләргә кирәк ул эшне. Алданрак, шулай бит. Бер тагын фикерне генә әйтим әле. Менә без хуҗалыклар, яшелчә ул берне кадәр чыгымны күбрәк сорый торган тормак. Нәрсәгә менә бу гектарларны артырып булмый, шул ук фермерлар бармый. Сәбәбе нәрсәдә? Бүгенге көндә бәя югары, бөтен кеше улай берне җитештерә башлый, икенче елны төшеп бетә. Менә мин кәбистә мисалында гына әйтәсем килә, 2 ел элек безнең саклагычларда 100 тонна кәбистәләр шул килеш ятып калды. Менә мин күз алдына китерәм, быел әйбәт булды, икенче елга бөтенебез утырта башлыйбыз һәм бәя төшеп китә дә, аннан соң тагын туктап. Менә ничектер шундай безнең бәяләрне көйләп булмау һәм чит төбәкләрдән керү. Анда Европадан яки башка төбәкләрдән кереме юкмы бит гарантия биреп булмый. Яшит белән шулай булдык, шулай бит. Шул куркыныч бар, бәя гектарларның һәм җитештерүнең артмавы берникадәр шуның белән дә бәйле. Мен килешәм дә, килешмәйм дә сезнең ни белән, фикерегез белән. Ну вот монда Анатолий Петрович ул экономист. Ул может сөйләп бирергә. Ничек государство планировать итә үзенең продовольственной безопасностью. Планировать кирәк. Ничек соң? Күпмедер кырыйдан керә, күпмедер үзебез үстерәбез. Шуңа күрә уртак салып аны бергә сөйләшергә кирәк. Аннан соң теге Камяр Мөҗәһит, мин сезгә булай әйтәм, менә без 2010 елны Дәүләт Советы Татарстан Республикасыннан июль айында азык-төлек куркынычсызлыгы буенча закон кабул иттек. Менә шушы закон нигезендә 96% икмәк, 96% бәрәңге,
90% безнең булырга тиешле менә бу сөт һәм сөт продукцияләре, 85% ит һәм ит продукцияләре, 80% безнең булырга тиеш сыек май һәм 80% шикәр. Менә безнең барлыгы 4 миллион якын кеше бар. Законны менә бу очракта аның үтәлешен тәэмин итәргә кирәк безгә. Закон нигезендә барысы да билгеле һәм әйтергә кирәк, Россия Федерациясеннән менә сәламәтлек саклау министры ел сайын рациональ азык рационын тәкъдим итә. Менә шушыннан чыгып, әгәр дә 73 килограмм ит кирәк икән, 90 килограмм бәрәңге кирәк икән, 96 килограмм менә шушындай безгә ипи продукцияләр кирәк икән, ул бик җайлы. Безгә бу законның үтәлешен тәэмин итәргә кирәк. Анда менә шу шәйберләр переходящий күчелә торган фонд белән менә шушы күләмдә аларны тәэмин иткән чиракта без күп проблемалардан әлбәттә китергә. Әлбәттә монда безнең дә эшләп бетермәгән эшләребез бар. Менә шулай гына дип бөтенесен корылыкка да базар мөнәсәбәтләренә түгел, тотрыклы эшне алып барырга кирәк. Мин үземнең сүздә бер дә корылык турында да әйтмәдем. Мин әйттем организационный вопросларны инде кирәк эшләргә. Без бу сөйләшүне 1 минутлык рекламадан соң дәвам итәчәкбез. Безнең белән калыгыз. Хәерле кич, эфирда безнең республика, безнең гамәл тапшыруы. Бүген без яшелчәләргә бәяләр, үсемчелек республикада бу өлкәдәге проблемалар турында сөйләшәбез. Тапшыруыбызны дәвам итәбез. Камер Мизахитович, без әйтеп киттек инде, безнең республикада яшелчәчелек белән шөгыльләнүче фермерлар күп түгел, алар ел сайын артамы, кимүгә таба барамы, нинди проблемалары бар? Фермерларның җирләре яшелчә чәчкән җирләре арта. Шәхси авыл хуҗалыкларының кимей. Мин әйттем инде нигә кимей. Бөтенесе тырышалар китәргә җиңел ергә, Казанга, Чаллыга. 10 ел арасында гына 56 мең кеше авыл җиреннән күчтеләр эшләргә, тырыга, Казанга, Чаллыга, Нижнекамскига. Шуңа күрә мин уйлыйм, бу дефицит яшелчәнең дефициты шул нидәндә. Яшелчә чәчүчеләр әзәйде. Әле нигә чыксагыз, базарга чыксагыз, илгәре әбиләр күп шәһәр басып торалар иде, әле әбиләр әзрәк басып торалар яшелчә белән. Фермерларның ниләре җирләре арта. Яннан соң хөкүмәтнең поддержкасы да зур. Бу мелиорация ягынан Илдус Карыч сөйләп китте инде. Шуңа күрә мин сөйләп торманың турында. Шуңа күрә яшелчә бүгенге көндә әйтик дефицит, но дефицит белән, но икенче илдән шуны да аңларга тиешләр безнең фермерларда, шәхси авыл хуҗалыкларда икенче илдән керә, икенче регионнардан керә. Без үзебезнең сез эшләгән акчагызны, без эшләгән акчагызны без кырыйга затып җибәрәбез. Шуңа күрә ул экономика эшендә шәхси авыл хуҗалыклары, фермер хуҗалыкларының да экономикасы икенче төрле инде. Яннан соң бу кырылыкта зур зарар китерде инде. Зур зарар китерү нәрсәдән? Былтыргы урожайга карасак, 30-35% кимрәк без нине урожайны алабыз. Шуңа күрә ничек анарга нитәргә? Әзерләнергә кирәк кырылыкка да. Без яз вакытын Египеттан бәрәңген алабыз, Израильдан җиләкне алып кайтабыз. Анда температура мондай гына түгел, икенче төрлерәк. Шуңа күрә әзерләнергә кирәк. Безнең студиябезнең кунагы Татарстанда күп еллар яшелчә үстерүче, Россиянең атказанган фермеры Минталип әфәнде. Ашаган белми, тураган белә ди. Сез менә безнең студиядә яшелчәчелек проблемалары белән барыбыздан да күбрәк таныш. Бүгенге көндә шушы килеп туган мәсьәләләрне хәл итү өчен ниндирәк тәкъдимнәрегез бар?
Адам баласында барыбызда да, мында студияда болғанда республика руководствосына жетекшілігіне де иллюзии болырға тиіш түгел. Болырға тиіш конкретное решение вопросов, проблемаларына. Бұл, значит, башы тұтынашуынан проектно комплексное решение всех вопросов. Мында тұтына, значит, материально-технические базы, значит, именно яшықша өстерілшін. Мында керек, значит, селяшынген складской помещениялар, олар біз суыткашлы дейбіз, олар обязательно керек. Мен мында эпизодын айтып кетем, біздің, значит, өзімізде 700 тонналық суыткашлы склад бар. Аның білән іштеп қарадық, ол оңайлы да, жайлы да, конечно, затратный да. Но біздің школьный питаниеге, мәктеплеріне, садикларын жеткер үшін мартынып көріші айтта біздің продукция жетті Аллаға шүкір. Вот, шулай бәрәнге кишер шегіндер. Но мында, значит, бұл вопростағына туқталып қалырға тегер. Біз бетінде біздің уровеньда, фермерлер уровеньда, біз айтабыз, ана тегінде вопрос айтмайлар. Мындағы уровеньда сырыбызда тағы кемдер вопросын решайтта, бізге мешайтта. Шуның үшін, значит, документальный альбом создавать тип, конкретно деловой папка создавать тип, на уровне президента подписать тірбайвек, комплексное решение вопрос күйгіде екен, ол вақытта алғатава көшір бұла. Тағын бір тапқыр айтам, значит, материально-технические базы – это полевая техника, складская техника, складские помещения. И аннан соң, значит, аннан соң шунарға основа қойып, біз өзіміздің продукцияны шығарылық бұлырға тейші серьезный реферитор машиналарда. Біздің андай машиналарымызда, единственный, допустим, бізде бір машина бар, шуның бір ташы біз мәктептерге, анда детсаттарға, и шулай бізге керек бәләкей газелілер. Мына Татрис потребсоюзлені бойынша, рай потребсоюзларға газелілер таратты президент, Бекзор Рахмат анарға. Мына районда бұлырға 5-6 бір фермер бұлырға мұштайым яқшы іштетірген. Аларға да бірер газел тұттырға керек. Кооперативлар, районда бірнеше кооператив бұлырға мұшты. Аларға да шундай вопросыны решайтарға керек. Льготный вариант білән. Тайыр Галимжанович, барабыз техникаларға, трактор мы пропашной. Значит, кырдаш итірген техника. Тегенде сатушы дилерлер айтар, сізге де вот ты уже де, значит, танда де субсидия берелер де 30%. Тегелер уже 30% арттырып қойғандар бәяны техниканы, понимаете? Бұлар башта крестьян жилкесіне. Бұл, значит, республикада проблема вопрос шықмасан үшін, менің предложением шундай тәртіпті, республикада базовый районларда, базовый хозяйстволар создавайттарға керек, алар, чтобы инде бірінші очередь бюджетный организацияларына обеспечиттарға тиіш, потому что школьное питание бюджетный, здравоохранение бюджетный, и қалған анда біздің тағын, значит, бар анды социальный инфраструктурда шуларына обеспечиттарға. И халықны, и аннан соң, значит, бізге халықны уятырға керек. Буквально, значит, бір 5-10 жыл әлек, халықтар бақшасында да өстірейді, бәрәңгісінде, кешірінде, шегіндерінде, яшылшасында, қазір бақшасында, значит, алабута өсе, сарыняк өсе, пішен өсе. Абсолютно, мына бұл вопросларын көтерге, потому что 70% хоть Казан халқының, значит, ауыл кішілері білен связаны, ауылда иемі баранда, туған тумашасын бар, ауылға қайтыбанда шашлық аша бара кішіп жаткен шайбек, значит, өстерсін бәрәңгісін, кешірін, шегендерін, яшылшасын, андай мүмкіндіктер бар айбек. И халықны күзгатып жіберге. Потому что біз буквально мен бетін 100 ғымыры қызметті ауылғы жадығында. 7-8 жыл әлек буквально, значит, базарларда сеткілап алдар бәрәңгелерді хранениге қоялар, өздерінің кәрбісінің гаражы бар, шайыр халқының итағидары. То есть, біз өзіміздің тұрмышыны өзіміз бизеп, өзіміз обеспечиттарға тиіш. Теге айталар бегі, значит, урысша, на чужой каравай рот не развивайды. Бәтін ситуация болырға может, башқа жерден, регионнан кіртмәске, шулық Египеттен кіртмәске мождылар, санкциялар білән, шулық башқа точкадан кіртмәске мождылар. Біз, значит, шундай именно нормальный, значит, хранилищелар болғанда, сақлагышлар болғанда, ақлаждаймай. Біз аны іші алабыз. Біз міне, допустим, значит, өзіміздің сақлагышлар неше тонны кіре, біздің максимум, значит, енді 4,500, значит, 5,000 түйіп тұтырып, значит, продукция кіре. И шуларны, значит, біз Аллаға шүкір обеспечиттәбіз. Но мында шуны алырға керек. Үзінің үзіншәлігі. Мына Илдус Харис агроном, Таргал Галимжанович агроном, Байтимиров агроном айбек.
значит, кәбістәні үзіне бір түрлі складта сақларға, кишеріні үзіне бір түрлі складта, шегендеріні үзіне айырым складта, кишеріні үзіне айырым складта, алар айырым сақлана тұрған, суаны, значит, айырым сақлана тұрған склад. Мында шул әйберлеріні, значит, комплекс ясап, анда теге фермерге айттым да, уланы шәрәл деп, уланы тартып шыға алмай. Даже хөкімет поддержка біләсе ішләп кетермей. Фермерларға шартлар тудырға керек дейсіз місіз? Ең бірінші шул шартларды тудырға керек. И халық білән дәштерге, халық әгердәки яқшы иттеріп ішләсәк, мына нидән средства массовой информацияда яқшы иттеріп күрсәтті. Мына бұл йорт, мында бақшасында бәрәңгісі де бар, кишері де, шегендер де бар. Біз әзірек шәшәкләр күрсәтіп алабыз да, бітті, значит. Мен сеңа айткым келген едес. Бүгін сенің нинди планларың? Сені мына сөзге қуат әтейм әлі, мына сөзін сөзге. Мына біз қойшандыр 1 миллион ек, ауылда яшаушылар. Қазір біз 900-ден чөй барамыз. Ondan so'ng avulda bir yashovchi kishi ishga bo'linadi turkumga. Birisi o'zi o'stira, ham sota. Mana shundan. Ondan so'ng o'zini to'ydira. Ham endi bari tek kibitdangina bor bola. Bugungi kunni kibitdan borib olishlar, ular endi birma-bir ortdilar. Hozir bizning sotuvchilar kimidilar. Avulda qortaydi. Bu programma mana bo'ldi, ortiq avulda qortaydi. Shundan uchun bu programmani mana shundan shu ular bitirsa birsini bayli. Mana shu bizga bu masalalarni shundan da tubdan turib ularga kerak. Mana tege bozor sundira turgan komandasi mana bir yilgina jiyilib tugil. Mana kelasi yillarga bir necha yilga biz o'zimizning tüplü planımız bulur atıyır. Perspektiviga, стратегии конкретно. Сын, Tahir Galimjанович, вот смотри, артистлар шығада сәкінеге жырлайлар, бір сағынам туған ауыл тұрына нендігіне жырдам. Қайтсында туған ауыл назарак шешсін, ішлесін, үстерсін. Рахмет, аңлашылды. Шона көре мен сұрағым келейді, Менталий Исмагилович. Сен өзіңнің планлар турында сөйлелі. Біз кооператив турында айттық. Вот кооператив, сен председатель кооператива. Вот быйыл сен нәрсе эшләдең, әйме? Нинди планнарың киләчәк елга? Сөйләп алам. Ну, сұрауыңыз үшін бик зур рахмат. Біз енді әйтергә кирәк, нольдан тотынып, заброшенный бір жердә, значит, үзебезнең хозпост белән төзедек, значит, складское помещениелар. Аннан соң енді менә нидән, значит, менә бу акты кыйлда, Аллага шөкер, хөкүмәт ярдәме белән, значит, төзедек, шул охлаждаемый склад и переработка. Переработка дигән сүз инде ул безнең, значит, бәрәңгене, кишерне, шигендерне алып киреп, жуып, фаса итеп 2 килограммдан 25 килограмм хәтле любой заказны үтибез Аллага шөкер. И безнең, значит, у жуган продукцияларны, значит, нидән башкирий күбрәк ала инде. Вот аларга кимдән нинди заказ бар. Бір булды. Икенчедән инде без бу личный подсобный хозяйстволарда, без инде ЛПХ-ларында, фермерский хозяйстволарында үзебезнең кооператив единство, бердәмлек кооперативы анда кертеп, аларның, значит, продукцияларын тоже сатырга булышабыз. Без, значит, должны кооперироваться и общий усилий белән чыгарга. Но менә анда да бер кимде дә упрекать итмим, финансовый ситуация шундыйдыр. Кооператив единство исеменә пропашный трактор алган иде, ниде, значит, 2020-дә, значит, опрыскиватель алган иде. Анда теге 50 на 50 дигән разговор бара бит инде, Аллага шөкер, разговоры. Но пока ли 0. Вот, также, значит, программа 70 на 30 тех перевооружений тоже пока 0. Алынган, значит, серьезно пахотный пропашный трактор и, значит, анда тагын оборотный плуг алганик. То есть, мында, значит, ну, крестьян, что үзиннән булганы вложить-то, но мында, значит, дәүләтнең поддержкасы кирәк. Сез уйлап карагыз. Менә 10 миллионны гайбер әйбик, условно 10 миллионны гайбер. 4 миллионын мин түләргә тиеш аның. 4 миллион кимендә. Вот. А технический перевооружение да 70%, то есть 10 миллион әйбернең 7 миллион мин түлим, 3 миллионы хөкүмәт. Но хөкүмәт менә бу аңлашылды, Менталий әфәнде, аңлашылды. Мин хәзер бу сезгә фермерларга кирәк булган дәүләт ярдәме турында сүз булды, әйме? Менә хәзер минем сорыйсым килә. Чынлап та бүген яшелчә үстерүче фермерларга нинди программалар бар? Нинди субсидия бирелә? Ауыл хуҗалыгы җитештерүчесенә не кадәр күбрәк бюджеттан ярдәм бар, шуны хәтле ул яхшырак. Без аны аңлыйбыз. Шул вакытта бюджеттан мөмкинлек дигән әйбер дә бар. Менә нинди безнең яктан караганда шушы тормакта эшли торган хуҗалыкларга нинди ярдәмнәр бар. Әйтеп киткәнебезчә, бүген безнең җирлектә һава шартлары шулай кырысланган вакытта сугарусыз яшелчә җитештерү яки бәрәңге җитештерү зур
куркыныч дип әйтегәндә, сен уңышсыз калырга мөмкин. Шуңа күрә безнең эшли торган программа без 30% түләтеп сугару техникасы һәм коммуникацияны салганга 30% бәясенә хуҗалыкларга эшләп бирәбез. Менә монысы бер. Әйтеп киттек, безнең булган саклагычларны капиталь ремонт. Шуннан да 30% инде менә Металл Исмәгыйль әйтте, инде ул әз дип. Шуннан да әздер, ләкин 30% бүген бюджет аның кайтарып бирә һәм безнең 135 саклагыч шундай капиталь ремонт үтте. Техниканы яңарту программасы буенча шуннан да 30% бюджеттан кайтарып бирелә, 70% хуҗалык үзе түли. Быел аларны финанслау берникадәр соңарак күчте. Ул хуҗалыклар аны октябрь айында, сентябрь ахыры һәм октябрь айларында алачаклар. 20-21-не һәм 20-21-не һәм безнең менә саклагычларны яңа төзүләр буенча федераль программа бар. Анда капекс дигән аның чыгымының 20% федераль бюджет кайтарып бирә. Бу һичшиксез әз. Шуңа күрә без бүген җитәкчелек, республика җитәкчелеге белән сүз алып барабыз. Шуның өлешен бюджеттан бирәтелгән өлешен арттыру юнәлешендә эш алып барабыз. Шу шараларда без ниндидер аңар инде карар кабул итәләр. Менә монысы зуррак статьялар. Һәм бүген җитештерүче хуҗалыкка бүгенге һәр бер гектар утыртылган яки чәчелгән яшелчәгә без бюджеттан чәчү биткәчтә 25 мең сум һәр бер гектарына фермермы, күмәк хуҗалык, зур хуҗалыкмы 25 мең сум бюджеттан шулай акча бирәбез. Хуҗалык 100 гектар яшелчәсе бәрәңгесе бар икән, менә 25 меңгә тапкырласак, шуның хаты хуҗалыкның счетына бюджеттан акча керә. Менә безнең сәүдә нокталары бүгенге көндә фермерлар куялар рус продукцияны. Алар бик арттыралар бәяләрне. Менә алай гale безнең районда менә мин анализ ясап карагандык. Допустим, сырны җибәрәләр 400 сум белән завод. Кайтсыр. Карыйсын кибетләрдә уже 800 сум тора. 100% наценка. Бер нәрсә эшләмичә. Нәрсә генә бирә. Или анда колбаса менә без бүген күп күләмдә җитештерәбез. Алар да 2 тапкыр почти наценкаларны арттыралар. Бу дөрес түгел бит. Шуңа күрә минем шундый тәкъдим бар иде. Менә үзебезнең башкалабызда районнарга үзенең нокталарын булдырсалар бүгенге көндә. Без балнада үзебезнең бәя белән китереп, сырларында продукция бездә күп бит менә. Ит продукция безнең 50-60 төрле бүген без аны чыгарабыз. Колбаса 60-70 төрле, сырлар берничә төрле, балык безнең заводыбыз бар, һәм башкасы. Бер мәктәпләрнең яшелчәләрен без бүген 15 сум, 20 сум белән сатабыз. Бездән шул бәя белән китереп сатыр идек. Шәһәр халкына да әйбәт булыр иде. Шуңа күрә менә монда безнең Илсур Раисович менә гәмәндә бер без. Менә шунда һәр районнарга теләге булдырган. Шундый точкалар булдырга кирәк. Без шуның аша алар белән конкуренция ясап тегеләрне бәяләр чыкталар идек. Ул сатып алучыларга да бик кулай булыр иде. Бу бик кулай булыр иде. Бу бик тә нәрсә мәсьәлә. Потому что бүген кызганычка каршы хөкүмәт бүген регулировать алмый бит бәяләрне. 30-40 булган менә бу әйтәбез теге авырак теге әз доходлы кешеләргә регулировать кирәк дип уйлыйм барлыгы. Менә мин торговльдә эшләгән кеше 15%-ка хәтле наценка ул безнең затраттарны каплый. Аннан нәрсәләрен киткәне ул табышка китә. Но куйсыннар наценка белән 25% белән генә 30-40 менә шушы төрне, иң кирәкле төрләрне писуктыранда, ипидер менә халыкларга шушы яшәеш өчен мөһим булган азык-төлеккә доходлары аз булган кешеләргә даруны шулай эшләп карадык бит. Килеп чыкты бит. Продукцияда менә шулай итеп эшләргә була дип уйлыйм. Фикерегез өчен рәхмәт. Безнең программабыз акырына якынлаша. Таһир Галимҗанович, менә без бүген монда сөйләштек дәүләт ярдәме турында, яшелчә үстерүчеләргә. Менә киләчәктә әлеге программаларны тагын да камилләштерү өчен нинди тәкъдимнәрегез бар? Беренчедән зур рәхмәт. Безне менә чакырган өчен. Монда инде хәзер безнең район җитәкчеләре дә бар, фермерларыбыз да, авыл хуҗалыгы министрлыгы да. Безнең республика безнең гамәл дигән түгәрекстәл һәр вакытта да безне берләштерә. Аннан соң халыкны берчә торган программалар уртага салып сөйләшкәч, киңәшле эш таркалмас дигән безнең халык. Иң беренче мин нәрсәгә әйтәсем килә, игътибарын бирәсем килә. Менә билгысы ел бик гаҗәп булды. Әгәр дә инде ул 2010 белән чагыштырганда үзенең җылылык температурасы буенча аннан бик әз генә калышкандыр. Узып та китте. Менә ул елны без 1 миллион икмәк җыя алмадык. 1 миллион да җыя алмадык. Быел без аңа караганда 3 мәртәбә ярым артык алдык. Шушындый шартларда менә безнең халкыбыз, җирдә эшләүче менә безнең крестьяннарыбыз, җитәкчеләребез авыл хуҗалыгы министрлыгы белән берлектә әлбәттә менә шулай итеп без республикабызны тәэмин итә алабыз үзебезнең ризык белән.
Күпмедер кимерәк булыр, малларга ничектер издисе булар. Шуның өчен ихлас күңелдән безнең җитәкчеләргә, белгечләргә, менә безнең механизаторларыбызга, терлекчеләребезгә аларга бик зур рәхмәт. Безнең җирдәге температурада 65 градуска җиткән. Анда комбайн өчен, трактор өчен эшләргә кирәк. Менә шуның өчен без аларны бик хөрмәтлибез һәм аны шушы мәсьәләне безнең кибеткә килгән кеше дә аларны менә шулай дөрес итеп бәяләсен. Аннан соң инде менә бүгенге көнне сөйләшү күп кенә безнең проблемаларның аларның күп кырлы икәнен ачыклады. Менә Минталиб Исмәгыйлов әйтте бит, менә комплекслы программалар кирәк дип. Менә шушы әйберне без теге пожар җиткәч кенә сүндерә торган команда түгел, алга карап эшләргә кирәк бу мәсьәләләрне. Күп мәсьәләләрне хәл иткән чиракта, аннан соң инде менә бу Анатолий Петрович әйтте бит, үзебезнең товарларны безнең бит шундый кибетләр бар, Кама тамагы, Мамадыш калганнар. Алар шушында килеп аларны сату мөмкинлекләре. Монда әлбәттә кемнеңдер бу кисәсе, аның кисәсе дә кызыгадыр булай бирләрне. Базар мөнәсәбәтләре генә бу мәсьәләләрне хәл итеп бетерә алмый. Һәм инде таяңгадан бер мәртәбә безнең инде менә Камил Мизагидичка да, аннан соң Минталиб Исмәгыйлов әйтәсем килә. Һәр нәрсәне булган әйберне генә бүлеп була. Без бик авыр чорда узган ел эшләдек. Күп бөтен социаль программалар үтәлде. Президентыбызга бик зур рәхмәт. Быелгы елны да авыл хуҗалыгына бирелә торган акчалар алар сакланып калды. Менә шул ук вакытны безнең ут күршеләрбез Башкортстан бар, мин кешеләр белән сөйләшәм. Берничә мәртәбәгә менә хөкүмәт тарафыннан ярдәме ким булды. Булган әйберне дөрес итеп кулланырга безгә һәм инде менә үзебезнең монда азык-төлек куркынычсызлыгын хәл итү өчен һәр юнәлешне Алла бирсә менә хәзер инде бюджет 2022 елга билгеләнә. Шушы мәсьәләләрне уртага салып, киңәшле эш таркалмас ди. Менә шушылай киңәшеп, фикерләребезне әйтеп, менә безнең бик тәҗрибәле җитәкчеләребез бар, фермерларыбыз бар. Аннан соң авыл хуҗалыгы идарәсенең җитәкчеләре бар. Шулар белән бергәләп сөйләшеп, депутатлар белән шушы килә торган бюджетны да дөрес итеп кабул итеп, әлбәттә халкыбызны тулы, менә сыйфатлы ризык белән без моңарчы хәл итеп килдек. Быелгы елны да, әгәр дә республикабызның көче булмаган булса, менә Илдус Харис әйтеп китте бит, шушы белән тәэмин итә алабыз. Менә шушының нәтиҗәсе ул. Шушындый кыры елны республикабызның кырларында үскән иген, аннан соң менә җиләк җимешләр, шушындагы яшелчәләр белән без аны тәэмин итә алдык һәм киләчәккә тагын да ышанычлы нигез тулдыру өчен менә бүгенге сөйләшкән әйберләрне аларның һавада элеп калдырмыйча, мин уйлыйм, үзебезнең Дәүләт Советында да, аннан соң безнең комитетның җитәкчесе Хамаев, Азат Кыямшылар, безнең депутатларыбыз бар бик, шулай тәҗрибәле, шулар белән фикерләребезне җиткереп, авыл хуҗалыгы министрлыгы белән, сезнең белән бергәләп, миңа калса, без һәр вакытта дөрес юлны табабыз, һәм президентыбыз тарафыннан да, парламентның рәисе Фарид Хайлус тарафыннан да һәр вакытта без анлашылу һәм ярдәм табабыз, бергә biz аны матур итеп хәл итербез дип уйлыйм. Фикерегез өчен бик зур рәхмәт. Демәк, яшелчәгә кытлык булмасын өчен аны үзебездә җитәрлек дәрәҗәдә үстерү шарт, бәяләр контроль сорый. Программабыз ахырына якынлашты. Игътибарыгыз өчен бик зур рәхмәт. Һәм мин бүген тапшыруга килгән барлык кунакларга, экспертларга бик зур рәхмәт әйтәм. Сау булыгыз.